Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Без бүген Кызыл Чишмә бистәсендә, Советлар урамында, икенче йортта Илнур абыйның хәлләрне белешергә иде. Әмма ләкин без аңа кунакка киләбез, ә ул өйдә юк. Ул яр кырында балык тота. Ассаламу алейкум, абый. Валикум. Хәлләр ничек? Син, сиңа өеңә килдек, әй бит. Ул балыкта дип әйттеләр. Карале. Әйе. Карале, менә бу. Ни? Теге. Чтобы был хороший клев. Мә, бисмилла. Бисмиллахиррахманиррахим. Ә менә бу, ә менә бу инде шундый бер бик җитди мәсьәлә сиңа. Ну-ка тотып тор әле. Карале нәрсә бу? Аллаһның рәхмәте. Ач әле. Аллаһның рәхмәте яусын. Торам мин аны. О, сами, Карале. сами минем катушки. Сами минеке. Илнур абый, Аллаһның рәхмәте белән сиңа да килеп җиттек. Әйтәм бит, тик тормыйсың икән. Рәхмәт сага, хәзрәт. Әй, әй, тик Рәхмәт тормыйсың unutмагыз икән. өчен безне. Әйе. Ну, безнең максат шундый, абый, менә кайберләрнең әгәр дә сынаулар килгәч, күңелләре төшә, әйе, кая нәрсә барырга белми, төрле уй-фикерләр башларына килә. Шулай, шулай. Яхшы, әгәр дә ул мәчеткә килсә, әзрәк хәзрәт белән аралашып шулай бит. Әмма ләкин кайберләре инде шул бер үзләре үз өйләрендә уйга батып, кайгырып утыралар. Менә син кайгырып утырмыйсың. Юк. Син Аллаһка шөкер, күзем бар, колагым бар, кулым бар. Мин үземне авыруга да авырулар белән дә тиңләштермим кайсы вакытта. Йөгереп китәсем килә, менә булмый. Аллаһ бит сыный безне менә. Әйе. Әйбәт инде, сәламәтлекне дә бирә, авыруны да бирә, булганны ала. Төрле яклап сыный ул бит Коръәндә шулай дип әйткән. Мин сезне сыныйм дигән, төрле яклап дигән. Сезнең арада булыр шундыйлар дигән. Бозык юлга керүчеләр, туры юлга китүчеләр булыр дигән. Һәм бу шулай чынында. Илнур абый, менә бу хәл Сезне башта котлыйм әле. Хаҗ гамәлләрен үтәп, зур сәфәрдән кайтуыгыз, исән-сау кайтуыгыз белән. Хаҗ гамәлләрегез кабуллардан булсын. Амин, амин. Аллаһ Тәгалә зур исәнлекләр, саулыклар, нигъмәтләр бирсен. Әмма сезне онытмыйча, сезнең өчен дә дога кылдым. Әй, Аллаһ Тәгалә сезгә дә хаҗда булырга насыйп булсын. Иншалла, сез үзегез дә теләкләрне белдердегез, әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә догасыз булмады, дога булды. Сезнең өчен аерым шәхсән, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын инде. Илнур абый, менә без инде шулай очрашканда бераз танышабыз. Илнур абый безнең менә без аны аның белән мәчеттә таныштык, мәчеткә килә иде, хәтта калган мәчеткә йөрүчеләргә инде бер үрнәк булды, чөнки кайберләре ике аяк белән килергә иренәләр. Ә монда Илнур абзый Аллаһның рәхмәте белән килеп җитә, бөтен чараларда катнаша, әлхәмдүлилләһ, бәйрәмнәрдә катнашасыз сез. Шуңа күрә менә бу хәлгә, менә шундый сынауга кайчан дучар булдыгыз, нинди сәбәп һәм әзрәк Үзем турында сөйләп үтәм. Бу авыру мин яшермим, кечкенәдән. Тумыштан дип әйтәләр мин Ага, булды. тумыштан. Ә мин кечкенә вакытымда әле аякта әйбәт йөрдем, таяксыз, ну, әз генә аксап. Велосипедта йөрдем, чаңгыда шудым, йөгердем, Машалла. нык идем. Ну, шулай тора бара, авыру үзенекен итте. Хәл бетте, аякның хәлләре бетте. Ничә яшьтә ул? Ничә яшьтә дип әйтим? Мин әле химиядә эшләп йөрдем, 78 елдан 86 елга хәтле химиядә заводта эшләдем, химкомбинатта прибор һөнәре буенча. Аннан соң врачлар киңәш итте миңа, сиңа ярамый монда, икенче җиргә эшкә урнаш дип. Облегченный труд. Әйе, китергә мәҗбүр булдым. Һәм үземә Аллаһ рәхмәте белән эш таптым. Йортлар идарәсендә электрик һөнәре белән буенча эшләдем. Ну, ул эшне белми идем, өйрәндем, практика уздым. Шулай итеп үземә тиешлесен алдым. Анда да бик озак эшләмәдем. Анда ничә ел эшләгәнмен икән? Бер 7-8 ел эшләгәнмен инде. Бу аяк белән булмый бит. Аяк сиздерә. Җитәкчеләр курка, тегесе монысы булыр бу егет белән дип, аннары бит җаваплылык алар өстенә. Шулай итеп аннан да китәргә мәҗбүр булдым. Эшче читен. Мин шундый җаным шундый тынгысыз. Тагын эш эзли башладым. Ну, эш таптым, ярдәмчеләр ярдәм иттеләр эш табарга. Антенна участокка эшкә кердем. Анда эшләдем. Һәм дә таякка калгач китәргә мәҗбүр булдым. Таякка калгач, шулай итеп олыгая, олыгая үзенекен итте сәламәтлек какшады. Ул менә шул коляскага утыру кайчан, ничә яшьтә булды инде сез? Коляскага утыру әле дөресен генә әйткәндә ул күптән түгел генә. Берничә ел икән. Минем өчен күптән түгел генә. Бер 7-8 ел булган, булгандыр. Әйе, әйе. Әле мин таяк белән йөри идем. Таяк белән читенсенә идем, ояла идем йөрергә таяк белән. Аннары хатын теге өч тәгәрмәчне алып бирде. Сез күргәнсез инде. Аның белән урман буйлап йөри идем. Аллага шөкер, Аллаһ ярдәме белән. Альхамдулилла. Тормыш иптәшегез? Тормыш иптәшебез хәләл җефетем бар, бер ул үстерәбез. Улыма 18 яшь. Аллаһ Тәгалә исәнлекләрен, саулыкларын бирсен. Амин, шулай булсын. Тормыштан канәгать, Аллаһ Тәгаләгә мең-мең разый. Мең-мең разый Аллаһ Тәгаләгә. Биргәннән ташламасын, күздән, кулдан канәгать. Бөтен биргән нигъмәтләренә дә канәгать. Хәзер сез пенсиядәме, инвалидность алдыгызмы, ничегрәк? Инвалидность алдым. Икенче группа иде минем, беренче группаларга алдым. Бирделәр. Тартышмадылар. Элекке вакытта тартышалар иде. Икенче группада алу бик кыен иде. Хәзер күрделәр инде. Сиңа тиеш. Озак бәхәсләшмәдек, тиз генә алдым. Ярар, кыш көне ничек? Кыш көне шул коляска белән инде, коляска белән йөреп була. Мин аңа тәгәрмәчне мин аңа өйрәндем, тәгәрмәч шул ук. Тәгәрмәч шул ук урын-уры белән тая да, шуа да дигәндәй. Тырышасың инде, өйрәнәсең. Тормыш өйрәтә. Ә монда, абый, өегездән аска таба төшү ул бит тау. Ә ничек менәсез сез? Менгәндә ыжгырып менә. Көчле, көчле аккумулятор. Көчле двигатель, ике двигатель анда. Альхамдулилла. Машалла. Йөгертеп менә. Яра, яра. Мин бу булмаса, коляска булмаса, анда менә дә алмас идем. Дөресен әйткәндә. Салих хәзрәт, менә тагын сезгә онытканча әйтим. Шушы кылган гамәлләрегез өчен сезгә зур рәхмәт. Барлык үземнең фикердәшләрем, дусларым, инвалидлар, чикләнгән кешеләр исеменнән үзем, үземнән сезгә рәхмәтемне белдерәм. Максат бит бер. Максат безнең бер. Ул да булса менә сезнең кебек кешеләрнең тормышны күрсәтергә бит. Әле шундый имин, шундый тыныч заманада яшибез. Нинди чикләрдән нинди генә сынаулар булмасын, әле без имин яшибез. Аллага шөкер. Ризык бар, кием бар. Әй, өстән төшми, шулай бит инде. Шуңа күрә нәрсә әйтәсем килә, менә сез шул тормышны алып барып, менә бу сынауларны кичереп, үткәреп, әле сез калганнарга үрнәк. Үрнәк үзегез дә аңламыйча бәлки, үзегез дә сизмичә бәлки, әмма ләкин сез сәламәт, ягъни тән сәламәтлеге булырга мөмкин ул, әмма ләкин аларның калебләре, йөрәкләре бәлки сәламәт түгелдер, чөнки ошбу дөньядан ризат булмаска мөмкин, нәрсәгәдер канәгать булмаска мөмкин. Шуңа күрә әйтәм бит, кайберләре инде шул үзенә бу дөньяның җавабын тапмыйча өйләрендә шулай күңелсез утыралар, кая барыйм дип, нәрсә эшлим дип, әй бит мисал өчен. Ә сез әле менә шулай балыкка йөреп, әле калганнарга үрнәк күрсәтәсез. Торам бит, мин үземнең авыру икәнемне онытам, вакыты-вакыты белән. Әле менә үзегез беләсез, спорт залга йөрдек. Альхамдулилла. Анда әзрәк ташларга туры килде, коронавирус белән чирләп алдым да, шуннан соң йөргән юк әле. Шуңа күрә, беренчедән, инде менә шул безнең тапшыруыбызны шулай телевизор аша күрсәтеп, калганнар күрсә, кемнеңдер бар шундый мәсьәләләр әйбит, шундый сынаулар, аларга әз генә җитми. Әз генә җитми кала, менә шулай үз-үзенә бер фикер, ягъни дөрес фикер табу һәм бу сынаулардан дөрес итеп чыгу әзрәк кенә кала. Шуңа күрә кайчакта менә шалтаталар, хәзрәт, менә шундый бик кайгыда идем, менә шулай борчылып утыра идем, менә шундый-шундый сынаулар булган иде. Әмма телевизор ачканда күрсәм, анда миннән дә авыррак хәлдә кеше яши, әле җылмаеп утыра, әле безгә вәгазь сөйли. Шуңа күрә шунда дәртләнеп шулай инде китеп шулай тормышны дәвам иттем дип шулай менә димәк файда бар. Димәк, изге эшләр эшлибез иншалла. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бездән разый булсын. Һәм инде әйтәм бит, максатыбыз безнең бер, бер-беребезгә якынрак булыйк. Тагын менә үземнең рәхмәтемне белдерәм Марат хәзрәткә. Һәрвакыт үзенең ярдәменнән ташламый, булышабыз ди. Кирәк вакытта әйт безгә ди. Булышабыз ди. Рәхмәт яхшы сүзләре өчен, күңелне җылыта менә шул сүзләр. Көч өсти. Абый, гадәтчә бер безне караучыларга үгет-нәсихәт. Нәрсә әйтер идегез? Шул аны мин түгәрәктә бер сүз белән генә әйтә алам. Авырулар авырлыкларга түзсеннәр, сынмасыннар, сыгылмасыннар, үзләрен бик каты кимсетеп йөрмәсеннәр. Шул теләк. Шул теләк кенә. Авыру бар, бөтен кешегә дә килергә мөмкин. Менә бүген исән сау йөрисең, аяктан да каласың, кулдан да калырга мөмкин. Белеп булмый, Алла сакласын. Шуңа күрә бик кимсетеп, бик үзләрен күңел төшенкелегенә бир, төшенкелегенә бирелмичә, әйбәт кенә гомер итсеннәр. Менә шул теләк. Рәхмәт, рәхмәт. Алла разый булсын. Амин, амин, амин. Тагын бер дога кылып Дога кылып тәмамлыйбыз, әй бит. Тагын бер дога укыйсым килә, үземнең яраткан догам. Үзең дога кыласың. Үзем Әйдә, укыйм, бисмилла, үзем мин укыйм. тыңлап, кул күтәреп, амин әйтермен. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Ар-рахманир-рахим. Малики яумиддин. Ияка нагъбуду ва ияка настагин. Иһдинас сиратал мустаким. Сиратал лазина ан'амта алейхим гайрил магъдуби алейхим валад-даллин. Амин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ар-Рахман, аллама ал-Куръан, халакал инсан, алламахул баян. Ваш-шамсу вал-камару бихусбан. Ваш-шамсу ваш-шаджару ясжудани. Вас-самаа рафааха ва вадаа ал-мизан. Алла татгау фил мизан. Ва акимул вазна бил-кисти ва ла туксиру мизан. Вал-арда вадаха ли-анам. Фиха факихатун ва нахлу затул акмам. Вал-хаббу зул хасфи ва райхан. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجنة من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. الله أكبر.